Kızlar yanına gelip gittim nihayet. İsen misiniz? Kızlar, singiller, opalar, gelinler, tutaşlar, hanımlar. İsen misiniz? Sağ mısınız abi? İsen sağına gelip gittiniz mi? Hay hay ertelegensiz. Ertelik, şu ertengi sağımdan sonra yola çıkabız bitinde sizge ispirji sıkılsın deybiz. Bir gire kullan indi biz. Kavuk karaylı, kavuk karaylı, kavuk karaylı. Kavuk karaylı, kavuk karaylı. Aybat. Ay unganlardayın gözegіз. Mine singlim, şu SBG degenini Tatarşada etsen ay aybat olar idi. Yiyeceksin hadi o. Karaley. Yana savgan süt bular. Mene kızık bize o hatınların Tatarşa sileşirge ireteler. Üretirler indi. Bilmege şey vet, üretirler. Gel. Qaysı bizden ırmışıgını alasın indi. Hayal Hadi. Hadiçe, bu yol senin örümcekten biri ölçeydi. Kupme. 1 kilo indi. Yarar. Haydi ölçe. Ölçeyim. Sofya, senden koymak adam. Ne kız? Dağın minden alırsın ikinci yolda. Bir kız da öpkelemesin için sal sütünü Fehime. Sen savaşarız. Şolay olsun. Senlik sağlık bilen aşağız. Tağın kiligiz. İrtega tağın kiligiz. Hadi rahmet kızlar. Sağ selamet bulunuz. Sıyırlarınız sütünü muğul etip versin. Ne kız akşa? İşinizge bölüşürsünüz. Yani sağ olunuz. Rahmet tağın kil. İsen savaşağız. Bigrek şapabı indi. O kilgeç güngüller küterilip gitti. Mene barsı da şundi bu sayken olay. Кому молока, возьмите чистый парной молока. Әтисе, сенміз? Сен мол. Қайттың мı? Mine kaytıp da gittim. Sen koşkanlarının hemmesini de aldım şekillendi. Hadi. Yaması mı ne? Yaması mı ne? Süt. Örümşek. Yaması kaymak. Yaması mı ne? Yanağına işten çıkan itmek. Ay. Kaynar itmek. İyisi şun bitemli. Koyalarsın hali. Bolalar tırmadı mı ne? Etmeyin de әтисе бигрәк ызак йоклыйлар. Тұрырға әлі исләрендә дә юк. Yara, yıklasınlar. Yalkın iş. Құймағым суыны бітә бит. Менә үзләре пешереп ашатасы урынга әзерне ашаучы да юк әле монда, әтисе. Yararından ise aşılanma. Karali, biz bulay ettik. Mine hazır iki kara karşı oturup şükürdeşip şey işi gel. Юк, берән-сәрән йөрмибез. Барыбыз бергә тезелешеп утырабыз табын артына. Менә шулай. Darf hij niet. Darf
Доброе утро. Хәерле иртә деген кызым. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Мәләдерес. Кызым, нишләп инде мин сиңа даф ани булыйм? Дәү әни диген. Дәү әтиеңә татарчалап дәү әти диген. Дәвәни, дәвәти. Мәләдерес әйттең. Ай кызым, киләле. Һәр вакыт шулай дөрес итеп сөйләш, ярыймы? Битеңне юдыңмы әле, кызым? Нет, юк. Бар әле битеңне юып кил әле. Тешләреңне дә чистарт, ярыймы? Бар кызым. Булар, мен әйтәм, әтисе кайчанда булса юньле рәтле татарча сөйләшергә өйрәнерләр микән, юк микән? Өйрәнерләр, әнисе, өйрәнерләр. Үзебез татарча гына сөйләшсәк, өйрәнерләр, Алла боерса. Үзебез татарча сөйләшми, нинди телдә сөйләшергә тагын? Әле мин русчаны да бик яхшы белмим бит. Башкалар үзләре сөйләшә белмәсәләр дә сөйләшкән булалар бит әле. Дөрес әйтәсең, әтисе. Әле бер көннәрне күрше Галимә үзенең оныгы белән сөйләшә. Шуны ишетеп калдым. Куда пошла, сыночек, ди бит. Менә син. Әйе. Ата, ана, әби, баба үзебез гаепле. Тормыш бит ул кайтаваз кебек, әнисе. Барысы да кире әйләнеп кайта. Шулай, әтисе, шулай. Нишчәсәң, шуны урырсың ди бит халык. Үзебез татарча сөйләшмәсәк, безнең өчен башка милләт кешесе килеп татарча сөйләшмәс. Шулай. Карале, әтисе. Бу киленне әйтәм. Бер рәтләп татарча сөйләшә белми. Ярар инде. Аның гаебе юк бит инде. Ул бит шат урыс шәһәре Ярославльдә туып үскән. Ул түгеләне үзебезнең улыбыз да шушы берничә ел эчендә татарчасын бөтенләй оныта язган әле. Онытмаган. Хатыны сөйләшмәгәнгә генә шулай. Балалары да әнә аның артыннан бара. Теге вакытта институтны бетергәч, анда җибәрәсе калмаган. Үзең бит барсын, йөрсен, дөнья күрсен, тормыш алып барырга өйрәнеп кайтсын дидең. Менә. Нәтиҗәсе. Сам ни бит инде, әнисе. Дәвәти, кара. Кая, бер күрсәт. Ай, малай, тешнең була алтыны, тешнең була көмеше. Иң әйбәте, һәр кемнең булса үз аппак теше. Кая бер күрсәт. Ай, нинди чиста, аппак булган. Килер, кызым. Менә дәвәнисе, аның каравы безнең нинди әйбәт оныкларыбыз бар. Шулай бит, кызым? Шулай, дәвәти. Менә бит ул ничек матур итеп дәвәти дип тора миңа. Ой, кызым. Ой, как пахнет. Хәерле иртә, әти. Ой, хәерле иртә, әнкәй. Как вкусно! Каймаклар шундый тәмле булган әни. Нәрсә түгел, нәрсә җан кисәгем. Кыймаклар деген кызым. Кыймаклар. Менә бит. Әйдәгез, балалар. Утырышыгыз табын янына. Әйдәгез. Кайсың әле безнең? Тор балалар. Гөлназ кайсың әле? Җаклыйлар. Гөлназ, син торырга уйлыйсыңмы бүген, юкмы? Ашларыгыз тәмле булсын. Рәхмәт, әтисе. Чынлап, әнкәй, кыймакларым бик тәмле булган. Искиткеч телеңне йотарлык. Тәмле дип ашагыз инде, балакайлар. Кара, әнкәй. Өйрәтеле Алинәне дә кыймак пешерергә. Алайса бер дә пешерә белми. Өйрәтермен, улым, өйрәтермен. Гөлназ, син бер нәрсә дә ашамыйсың? Авырыйсыңмы әллә? Фигуру бережет. Минем фигура саклыйсым юк. Әти, әни, абый, сез дә тыңлагыз.
Бүген безгә дөресрәге хәзер Эдуард килергә тиеш. Эдуард? Нинди Эдуард? Ну, әни, беләсең бит инде. Безнең белән укый торган. Шуннан. Шуннан шул. Ул минем кулымны сорарга килә. Без өйләнешергә булдык. Безгә әйтмишеме? Менә әйтәм ич. Вот интересно. Без бит аны әле каршы алырга да әзер түгел. Ничек инде әзер түгел әнкәй. Менә бит кияү кыймаклары күптән кияүне көтеп торалар. Абый, Әнкәй, син кияүнең киләсен алдан белгәнсең ахрысы. Әзерләнеп торгансың, а? Эй, авызыңны җырма әле. Менә. Килде дә. Үткәннәрне кабатлау. Повторение пройденного. Исәнмесез? Здравствуйте. Хәерле иртә. Доброе утро. Кыймак, Оладьи, блины, ірімшік, творог, сөт, молоко, каймак, сметана, икмәк, хлеб. тәмле, Вкусно. шәйнек, Чайник. шәй, Чай. балалар, Дети. табын яна утырыгыз. Садитесь за стол. Кияү, Жених. өйләнешергә булдык. Решили пожениться.